Әлбәттә, халыкның мохтаҗлыгын шекәргә карата хәзерге вакытта үтәп булмый. Ул эш өстендә без эшлибез. Беренче буларак колхозлардан, совхозлардан килгән чыгындырны кыска вакыт эчендә эшкәртеп, шекер алырга кирәк. Бу 100 көн эченнән дә артырга тиеш түгел. Чөнки 100 көннән соң арткачтан чыгындырның саклаган вакытта чыгындырны аның составындагы шекере кимей. Шуның өчен чыгындырны тиз арада эшкәртергә кирәк. Моның өчен әлбәттә заводның тәүлеккә эшләп чыгару күләме бик кирәк. Быелгы елны моның өстендә эш алып бардык. Кайбер үзгәртеп кору эшләре башкардык, оборудованиеларны алыштырдык, трубопроводларны алыштырдык. Шуның аркасында безгә быел 2000 тонна күләмендә чыгындырны эшкәртергә мөмкинлек бирәчәк.